Новый год в своей квартире. Солнечный город. Казань. 222 55 20. Әлеге шаян биюләре белән малар былтыр Әлфия Авзалова фестиваленең күрке булды. Көчле алкышлар янына иң зур бүләк, беренче дәрәҗә лауреат исеме. Татарстандагы конкурс океан артына юл ачты дип бүлешә Айгөл белән Раил. Берникадәр вакыттан без Америкадан чакыру, конкурска катнашырга чакыру алдык. Һәм инде җыенып, әзерләнеп, бөтен көчләрне туплап, Зөлфия апабыз белән бердәм киттек Америкага. 30 мартта гала концерт Мәскәү сәхнәсендә гөрләде. Сәхнәдә Кытай, Һиндстан кебек ерак илләрдән килүчеләр Әлфия Авзаловага хөрмәтен чыгышлары аша белдерә. Конкурс девизы да юкка гына музыка дөнья халыклары теле дип яңгырамый бит. Мине үстерде, маңгаемнан сыйпап милләтем дип әйтә. Ул чыннан да шулай. Үзебезнең халкыбыз белән бергәләп, инде туган җире белән бергәләп бу шәхесебезне сакларга кирәк. Быел конкурс киңрәк кылачала. Вокалчы, биюче, конференция гәүһәрләрне Татарстан төбәкләренә чыгып эзләргә телиләр. Ел буена сузылган сайлау туры очраклы билгеләнмәде. Безгә җырак Казан бар ичендә, вдруг без ләкмәс, без менә шундый вакыйгалар булды. Шуңа күрә уйлаштык та үзебез барабыз. 20 сентябрьдә Яңа Татар бистәсе зиратында Әлфия апа каберенә һәйкәл урнаштырыла. Кыйлган сәхнәдә мәшһүр җырчы сыны халкына кулларын сузып, ачык булуын белдереп торачак. Татарлар өчен Әлфия апа ул инде гасырга бер туа торган милләт кызы. Бу фестивальнең даны әлбәттә елдан-ел еракларга таралыр һәм монда бик күп яшьләр. Оркестр башкаруында Авзалова репертуарыннан караоке эшлиләр, Әлфия дигән фильм төшерү теләге зур. Ак чәчәкләр кебек кар ява, хәтерләтеп ямлы май кеше. Үз хыялы, мемориаль үзәк булдыру бурычында үтисләре бар әле. Ә яңа елда Әлфия апа язган «Үзем турында» дигән китап рус һәм татар телләрендә дөнья күрәчәк. Радик Гыймаев, Дина Саттарова, Яңа гасыр каналы.